Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Менә яз уртасы саналган апрельнең дә беренче җомгасына җиттек. Барчабызга да хәерле җомга көннәре насыйп булсын иде дигән теләктә, бүген дә сезнең белән эфирда мин, Миңназыйм Сәфәров булырмын. Безнең татар халкын җыр-моңнан башка күз алдына китерүе дә авыр. Бездә җырлый белмәгәннәр сирәктер. Шуңа да сәхнәгә менүчеләрне татар кешесе энә күзеннән үткәрергә ярата. Бүгенге кунагыбыз ул энә күзеннән үтеп кенә калмыйча, халкыбызның яраткан җырчысына әверелде. Азат Тимершәех улы Хөсәенов 1958 елның 10 апрелендә Актаныш районының Богады авылында алты балалы гаиләдә туган. Мәктәпне тәмамлаганнан соң район мәдәният йортына эшкә урнаша. Армия сафларында хезмәт итеп кайткач, туган авылында клуб мөдире, комсомол оешмасы җитәкчесе булып эшли. 1981 елда Чаллыдагы КАМАЗ төзелешенә күчеп килә. Заводта эшләп, Мәскәү электромеханика һәм педагогия институтларын тәмамлый. Чулман татар җыры ансамблен оештыра. Татарстанның халык артисты, хатыны Рәмзия белән бер ул һәм бер кыз үстергәннәр. Хәерле көн, Азат әфәнде. Исәнмесез, Минназим әфәнде. Вакыт табып студиягә, иртәнге студиябезгә килүегез өчен бик зур рәхмәт. Безнең татар халкында мин җырчы дип әйтеп таныштырсаң, шунда ук ә төп эшең синең ниндисең дип сорарга ярата торган халык без, име? Әйе, әйе. Менә ул яктан караганда сезнең рәхәтләндереп җавап бирерлек хакыгыз бар, име? Чөнки сез кем генә булып эшләмәгәнсез. Җырчы буларак кына түгел, име? КАМАЗ төзегәнсез, заводта эшләгәнсез, укытучы булгансыз, диспетчер булгансыз, дару үләннәр эшкәрткәнсез. Мин белгән кадәресе менә, име? Әйе, әйе. Ничек? Бу күбрәк түгелме бер кешегә моның Мин һөнәр? Дөресен генә әйтергә кирәк, мин эшсез тора алмадым. Менә җырчы хезмәтен элек мин аны бәяләп тә бетермәгәнмендер. Яшь чагында сизелмәгәндер дә, бәлки. Бу җырлау арасында, җырлар арасында менә шушындый хезмәтләр белән эш итү мине менә ул теге тәртипсезлектән теге вакыт табай, вакыт ничек үткәрә белмичә бар бит шундый кешеләр. Минем вакытым җитми торган. Җиңел юлга кереп китүдән сакла димәкче буласың. Әйе. Чөнки 70 кеше әйтәләр бит инде халыкта теге егет кеше, ир-ат кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дип. Әйе, менә чөнки барысын да беләсе килә. Барысын да эшләп Карыйсы килә. Әмма дә ләкин җыр белән аерылмадым. Завод системасында эшләгәндә, чөнки квартир кирәк, балалар бакчасы кирәк, бакча кирәк, садогород дибез инде, шир, бакчачылык ширкәтеннән. Ә мәдәният хезмәткәрләренә ул хәтле игътибар булмады. Ул хәзер дә әллә ни түгел бугай инде ул. Ну, шуңа күрә анда кына яшәп булмый дип әйтмәкче буласыз. Юк, җырлап кына бул. Анда завод системасында эшләгәндә әле укырга да туры килде. Шушы системага слесарь булып эшли, эшкә урнаштым мин. Актаныштан килгәч инде мәдәният йортында эшләп килдем бит инде 85 сум ни хезмәт хакы алабыз. Чаллы шәһәренә күчеп килгәннән соң егетләр, дус егетләр зур суммалар әйтеп сөйләшәләр. Минеке кечкенә, мин оялам. Мин берәүдән дә андый теге минем көнләшү гадәте юк. Но әмма дә ләкин инде тормыш үзе шуңа этәрде. Адәм баласы бит инде алар яхшылыкка омтылырга тиеш. Әйе. Шуңа күрә шушы системада эшләп алдым мин бераз. Но мин анда күреп алдылар, белемем бар икәнен белеп, шушы мәдәният өлкәсендә белемле кеше буларак, профи белем буларак, мин инде шушы завод системасындагы мәдәният йортына куйдылар сәнгать җитәкчесе итеп. Анда мин бер-ике ел эшләгәннән соң инде аннан директор булдым. Директор булган чагында да гастрольгә чыгып китеп, унышар, унбишәр көнгә чыгып китеп, ул хуҗалыкны ташлап чыгып китү дип атала. Директор кеше юк. Моның өчен яхшы урынбасар кирәк. Менә урынбасарлар минем шул хәтле миңа бирелгән кешеләр булдылар. Сөйләшү шулай булды. Һәм менә шулай итеп мин җырны ташламыйча СССРның, Россиянең күп төбәкләрендә татар җыр сәнгатен пропаганда ул бит әле җыр сәнгате ул халыкны моң-зардан гына итеп калмый. аралап калмый, ул бит әле тәрбияли дә. Ул бит безнең халкыбызның аны әйткән, аның бит әле училище дә теге, уку йорты да шулай дип аталады. Культура агарту училищесы. Шуңа күрә мин бүгенге көндә менә яшьләр, эстрадабыз бай инде җырчыларга. Кайсы бер концертка баргачтан, мин нинди концертта булып кайттым икән дип үземә сорау да биреп кайтам. Менә тәрбия ягы аксый бераз. Менә сезнең, димәк, бу һөнәрләр сезнең җырны икенче планга калдырырга ирек бирмәде. Бирмәделәр, Юк, юк. Мин аны җырны бер, бер вакытта икенче планда калдырмадым. Бәлки калган һөнәрләр булгандыр икенче планда. Бу минем буш вакытымны тутырып, тулыландырып торсын өчен. Ләкин сезнең теге э, тавышыгыз, моңыгыз барыбер миңа калса э, тулысынча файдаланмады дип уйлыйм мин мәсәлән. Хәзер, бигрәк тә хәзер. Менә хәзер әйтәләр бит, әгәр дә син социаль челтәрдә юк икәнсең, син гомумән тормышта юк дип әйтәләр. Әйе. Менә мин э, сезнең белән э, очрашуга әзерләнгәндә социаль челтәрләрне аркылыга буйга э, сөреп чыктым. Бик әз генә, бик саран гына сезнең турыда мәгълүмат. Сезнең э, видеоларыгыз да ул кадәр түгел. Димәк, бу тыйнаклыкмы бу? Бу әллә сез теге тормышка бик үк яраклашып бетә алмадым дип әйтмәкче буласызмы? Әллә башка сәбәп? Әйе, язмалар күп. Язмалар социаль челтәргә куелмаган. Аның өчен табарга кирәк кешесен. Мин инде бу өлкәдә эшлим хәзер. Хәзер пенсиядә вакыт күп. Ул егетләрне таптым. Яшь вакыттагы, урта буын чордагы, урта яшьләрдәге вакытларны, менә хәзерге көндәге вакыттагы э, видео язмаларны, аудио язмаларны социаль челтәргә урнаштыру өстендә эш бара. Мин бу әйберне мин үзем гаепле. Чөнки мин моңа әзер булмаганмын. Замана үзгәрде бит, әйе. Замана үзгәрде. Әле менә шушы юбилей концерты үткәрер алдында да мин э, мәдәният йортларында, мәдәният сарайларында касса эзләп йөрим. Хәзер кассалар юк икән, электрон кассалар. Халык телефоннан гына кереп, телефоннан гына кереп, бөтен билет алалар. Телефонда. Мин касса көтеп торам, касса килгәнен. Менә шулай. Бу инде безнең мин аны артта калу дип әйтеп теге компьютерларны өйрәндек инде. Әмма дә ләкин ничектер бу әйбергә кереп китү авыррак. Күнегәсе бар. Күнегәсе бар. Әйе. Ну, кереп барабыз әкренләп. Җыр сәнгате, гомумән, сәхнә инде ул э, чир дип әйтәләр, име? Аннан китү э, мөмкин эш түгел дип әйтәләр. Аның бит үзенең могҗизасы бар дип әйтәләр инде белгән кешеләр, име сәхнәнең. Э, ләкин шулай да сез менә мин пенсиягә чыктым инде, пенсиядә хәзер балалар, оныклар белән шөгыльләнәм дип әйткәнсез. Әйе. Ләкин миңа калса, э, әлеге дә баягы э, китәм дигән кешеләр дә алар теге үзләре турында искә төшерер өчен генә китер өчен түгел дип әйтмәкче булам. Сез җырлавыгызны дәвам итәсез. Юк, юк, китмим, китмим мин Назим. Беркая китмим. Көтмәгез дисез инде. Әйе. Ну, тормышның төрле вакыты э, бар бит инде аның. Ул оныклар да алар үсәләр. Алар бит инде ул бик тиз үсәләр алар. Тиз үсәләр. Уже менә өлкән, иң өлкән ни, онык. Студент? Студент. Калганнар мәктәптә укый, әле балалар бакчасында йөриләр яңа гына. Шуңа күрә алга барабыз бит инде. Хәзер буш вакыт күбрәк, күбрәк булган саен мин инде мөмкин кадәр шагыйрьләр белән Тукай клубында мин һәр атнада анда булам, җомга көннәрендә шагыйрьләрнең кичәләрендә катнашып. Э, язучыларның әсәрләрен укып, тыңлап. Чөнки бездә ул салынган ие. Китап уку гадәте, ул бездә газет уку, газет яз, газеткә яздырылу, китап уку бездә ул салынган совет заманасыннан. Аны мин чыгарып ата алмыйм. Минем тормыш иптәшем дә Рәмзия дә без китап укыйбыз, газет укыйбыз, журнал. Э, хотя алар телефонда да бар икән. Бар икәнен беләбез инде. Но телефонда укыгач мин үземә илһам ала алмыйм. Шул шул китапны да, э, газетны да телефоннан да укып була, ләкин аларны үзен э, Нәрсәдер алда укысаң, анда бөтенләй икенче төрле. Керми. Менә телефонда укыганы керми. Истә калмый. Газетта укыйм, китаптан укыйм, рәхәт инде. Менә алар сеңеп баралар. Халык, менә сезнең дәрәҗәдәге халык артисты булыр өчен Актанышта туу да җитәме? Актанышта туу дигәннән мин бу очракта чыннан да бөтен безнең моңлы җырчыларыбыз Әлфия апайдан алып, әйме, Актаныштан бик күп җырчылар чыкканлыктан әйтәм. Табигать биргән талантмы дип әйтмәкче булам инде. Әллә башка төрле сыйфатлар да кирәкме җырчыга? Мин халык җырчысы, Татарстанның халык артисты булырмын дип яшәмәдем. Исемнәрне бирделәр, мин аны белмәдем дә, дөресен әйткәндә, мин аның артыннан йөрмәдем дә. Безнең якта табигать бит инде үзегез беләсез. Җырламыйча булмый анда. Өч елга, өч елга кушылган, ул җырда җырланган җырлар. Сөн, Ык елгасы, Ык буйлары име җыры, Сөн буйлары, Агыйдел турында элеккеге заман иске җырларда язылган Агыйдел сүзләре. Ул татарның Чуашиядә яшәгән татарлар да, Түбән Новгород өлкәсендә яшәгән татарлар да, Татарстанда яшәгән татарлар да, Башкортстанда яшәгән татарлар да Агыйдел сүзен Агыйдел сүзе, елгасы сүзен кергән җырлар җырлый. Мин элек теге мәктәптә укыган елларны нишләп болар бит инде Мәскәү тирәсендәге татарлар Агыйдел турында җырлыйлар микән дип үземә сорау бирә идем. Менә аның сере шунда икән, Агыйдел ул шундый елга, ул безнең милләтебезне берләштереп, җыр белән татарның күңелендә ята торган күңелен ята торган бер елга. Актаныш та беренче Татарстанда кояш чыга дибез бит инде. Актаныш беренче булырга тиеш. Дип әйтәм мин аны, мин гел әйтә килдем, теге мактанудан түгел. Ну, шулай яратылган инде. Ул бит менә Башкортостанның безнең белән тиңдәш күрше районнарында да безнең сәнгатьтә, татар сәнгатендә җырчыларыбыз. Менә шул төбәктә туа инде, белмим. Аның мин серен таба алмадым. Әнкәйдән дә бирелгәндер, бәлки әткәйдә дә булгандыр. Табигать тә үзенекен тагын өстәгәндер. Чишмә. Табигать ансы шулай, Азат әфәнде. Ләкин шул табигатьтән килеп шәһәргә киләләр дә, шуннан ул табигать әкрен генә сүрелә башлый, онытыла башлый. Менә кыскача гына итеп әйткәндә, Актаныштан, гомумән, районнан дип әйтәбез, татар районыннан килеп, Казанда урыс телле оныклар үсмәсен өчен нишләргә кирәк? Сез бит инде стажлы бабай. Рус телле түгел оныклар, чөнки без гаиләдә татарча сөйләшеп, үзебезнең динебез белән, телебез белән, балалар белән сөйләшеп татарча. Мәктәпкә генә ышанып бетеп булмый. Мәктәп үзенең эшен башкара, әлбәттә. Заманасына күрә, име? Заманасына күрә укыталар, татарча укыталар. Беләсеңме, татарча, татар белән татарча сөйләшсеннәр, рус белән русча сөйләшсеннәр, башка тел беләләр икән, ансына да мин разый. Мөмкин кадәр инде без мин әле мин үземнең оныклардан зарланмыйм. Без татарча үзебезнең татар телебезне саклап киләбез. Әле менә бу оныклар. Болардан соң нәрсә буласын, әле мин белмим. Әле минем бу оныклар татар булып яши. Ләкин Аллага сез салгансыз икән, миңа калса ышанырга була. Чөнки салынган булса, күңеленә салынган булса, ул аны барыбер дәвам итәргә тиеш инде. Алармы иртәме соңмы бик кечкенә чагында аңлата бетермиләр. Үсә төшкәч инде менә онык уже минем җырлыйсы килә, бабай синең кебек ди. Мин аны җырга йөрттем. Аның ул вакытта теләге юк иде. Бүген миңа ул бабай мине берәр белгечкә күрсәт әле. Оясында ни күрсә дигән. Тыңлап карай, карасын әле мине дип. Шулай инде оясында ни күрсә. Югыйсә җырлады ул. Менә калганнар да шулай тартылалар әкренләп кенә. Бирсен Ходай. Безнең э, тапшыруыбыз азагына якынлашып килә һәм без э, гадәттәгечә Марсель Пруст сорауларына күчәбез. Әйе. Кыскача сорауларга. Э, синең төп сыйфатың үзеңнең? Гадилек һәм кешелеклелек. Ир-атлардагы э, син югары бәяли торган сыйфатлар? Хатын-кызны хөрмәт итү. Ә хатын-кызлардагы шундый ук сыйфатлар, асыл сыйфатлар? Ир-атларны хөрмәт итеп яшәү инде ул. Иң зур җитешсезлегең? Кыенсыну. Тыйнаклык. Тыйнаклык, артык тыйнаклык. Менә бу да мин котыла алмадым. Сизелә ул, сизелә. Яраткан шөгылең? Бакча эшләре һәм табигать белән бәйләнеш. Менә шушы үләннәр белән, ну, теге дару үләннәре дип әйтеп булмый инде аны, шифалы үләннәр инде. Синең өчен иң зур бәхет нәрсә ул? Минем өчен зур бәхет минем гаиләмнең тулы булуы һәм сәламәт булу. Аның калганын бәхетен табып була. Тормышта иң сөймәгән нәрсәң? Иң сөймәгән нәрсә Икейөзлелек һәм аны алдашу. Мин яратмаган. Тормыш девизыгыз? Алга дибез инде мин. Мин артка борылып карарга яратмыйм. Җырым бар шундый, борылам да карыйм дип. Азат абый әйткәнең, алга дип әйткәнең, менә бит әле җыр җырлыйсың, борылам да карыйм дип бер тамашачы. Әйе. Кыен булып китте. Соң әйтәм, бу җыр бит инде, җырда борылып карыйм дип җырлана. Артка борылып карамыйча да булмый икән. Мин кайчагында бу үз сүземне Кыйбланы бутамас өчен дә кирәктер инде ул, әйме? Шулай. Э, ул чагыштыру өчен кирәк. Алга барырга кирәк, алга. Амин, шулай булсын. Һәрвакыт алга барыгыз, тамашачыларыгызны сөендерегез, матур тавышыгыз белән, моңыгыз белән татарны тәрбияләүдә, кыйбласын югалтмауда үзегезнең өлешегезне кертегез. Рәхмәт. Мин сезгә дә шундый изге теләктә калам. Эшләрегездә уңышлар телим. Җыр безгә тормыш авырлыкларын на каршы торырга, сынмыйча, сыгылмыйча яшәргә ярдәм итсә дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Аңлый алмыйм мин, аңлый алмыйм мин. Әллә сөясең, Әллә сөймисең, уза гомерләр, уза гомерләр. Көт әле дисең, көт әле дисең. Уза гомерләр, уза гомерләр. Көт әле дисең, Көт әле дисең. Яшьлекнең таңын бергә каршылап, Күпме соң әле ялгыз йөрисем? Чәчәкле язлар Күңелдә назлар Көт әле дисең, көт әле дисең. Көттереп килгән сөю гомерне, Җанымда минем иркәм бары син. Мәңге көтәргә риза булсам да, Көт әле дисең, көт әле дисең. Мәңге көтәргә риза булсам да, Көт әле дисең, көт әле дисең, Көт әле дисең, көт әле.